Selam dostlar. Siz Fanila proyektinin soңгы чыгарылышын карыйсыз. Проект дәвамында без үсемлекләрне клонлаштырырга да өйрәндек. Агылу хайваннардан саклану чараларын эзләдек. Эссе тропикларда да булдык. Сәяхәтебезне Эверсман исемендәге зоология музеенда башлап җибәргән идек. Юлыбызның соңгы ноктасы да биредә булыр. Меня зовут Лия Адахамовна Идрисова. Я работаю инженером в зоологическом музее гербария имени Эверсмана. Биология фәннәре кандидаты Лия Идрисова инде 10 елга якын хайван карачкылары ясый. Ул таксидермист. Бала чакта бөҗәкләр, кабырчыклар, каурыйлар җыю кебек хоббидан гына башлаган эш белән ул хәзер профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнә. Лия зоология музее өчен экспонатлар әзерли. У нас в России нет на данный момент каких-либо программ обучения, вузов, специально готовящих этой профессии, каких-либо школ таксидермических. В основном все учатся либо сами, так же как я, либо у частных мастеров, либо работая в таксидермических студиях. Я училась сама, я сейчас продолжаю учиться, тоже осваиваю новые материалы, новые методы обработки, методы работы. Пока работаю с мелкими и среднего размера животными, в основном это птицы и млекопитающие. Недавно начала осваивать изготовление чучел из амфибий и рептилий, но в перспективе у меня рыбы. Зоология музейындагы кайбер экспонатларның тарихы да бар. Мәсәлән, кайчандыр күчмә циркта чыгыш ясаган арысланнар хәзер монда яши. Заманында музейга Николай II зубр бүләк иткән булган. Ул да һаман исән. Бер туристтан конфискацияләнгән крокодил балалары да монда тора. Яки мәсәлән, бер вакыт университет тәрәзәсенә күгәрчен һәм аны куган карчыга бәрелгән. Икесе дә шундук һәлак булган. Аларны берләштергәннәр дә музей өчен композиция ясаганнар. Мондый үзенчәлекле экспонатларны әлбәттә күз карасыдай сакларга кирәк. Шкуру для чучела очень хорошо очищают от жировых и мышечных тканей. Далее ее специальным образом обрабатывают, то есть добавляют сначала консервирующие вещества, это, например, соль. Консерванты нужны для того, чтобы шкура не портилась, не загнивала в процессе сушки, в процессе эксплуатации дальше. Вот. И чтобы не появлялось на ней микроорганизмов, которые будут ее тоже портить, плесени, например. Далее шкуру обрабатывают от насекомых веществами, специальными инсектицидами, которые препятствуют появлению потом дальше на чучелах моли, кожеедов и других паразитов. Хочу отметить, что раньше, еще в прошлом столетии, для таких целей использовались очень ядовитые вещества, они были опасны для здоровья человека, например, мышьяк и формалин. А сейчас таксидермисты по всему миру переходят на более безопасные для здоровья человека вещества. То есть это новые препараты, которые, тем не менее, сохраняют чучела ничуть не хуже, чем вот ядовитые. Бер карачкы ясауга берничә көннән алып берничә елга кадәр вакыт китәргә мөмкин. Барысы да хайванның зурлыгы, нинди төргә каравы, эшкәртү, күзаллаган гәүдә торышы һәм әзер материалларны бизәүгә бәйле. Музейда без әзер экспонатлар карап йөрү белән генә шикләнмәдек, карачкы ясауның бер этабын күреп алдык та, аны сезгә дә күрсәтергә булдык. Шулай итеп, әйдәгез кыр тычканына җан өреп карыйбыз. Сейчас я буду делать чучело полевки. Это такой грызун маленький. Шкурка тоже вот определенным образом обработана. Это вот она снята. Все, по максимуму, все мышцы, всю жировую ткань я все убрала. Далее я ее выстирала, чтобы она была чистенькой. Далее консервация и обработка от вредителей. От моли, от кожеедов, от инсектицидными препаратами. То есть шкурка полностью обработана. Сейчас задача просто ее одеть на манекен. Карачкы манекенын төрле материаллардан ясыйлар. Мәсәлән, әлеге тычканның баш макеты пенопласттан киселгән, нигезе тимер чыбыктан, өстәмә фольга катламы да бар. Өслекне тигезләп һәм йомшартып җибәрү өчен мамыкта өстәгәннәр. Карачкы күзләрен гадәттә органик пыяладан ясыйлар. Аларны сатып алырга да мөмкин. Лия исә аларны үзлектән, эпоксидкадан ясый. Хәзер Лия карачкы ясауның соңгы этабында. Тычканның тиресе әлегә йомшак итеп кенә әйткәндә бик матур булмаса да, ясалып биткәннән соң ул тере тычканныкыннан бер дә ким булмаячак. Карачкы ясау эше җиңелләрдән түгел. Бу җентеклелек тә, төгәллек тә таләп итә торган һөнәр. Таксидермист ул зоолог та, күпмедер дәрәҗәдә сынчы, рәссам да, хайваннарның анатомиясын белү дә аның өчен бик мөһим. Канат каурыйларны, йонны, гәүдәнең җыерчык сырларын дөрес урнаштыру дисеңме, авыз куышлыгы, колаклар, күз кабаклары, бармак тырнаклар. Булар барысы да чын, тере хайванныкы сыман торырга тиеш. Җан иясенең гәүдә торышы, мимикасы һәм аңа гына хас үзенчәлекләр. Булар да әзер эшләнмәдә дөрес чагылыш таба икән, карачкы уңышлы килеп чыккан дигән сүз.
Мұның үшін ұсталар хайванның түрлі ракурслардан түшірілген фотоларын барлайлар, харакатын көз алу үшін видеоларға да мөрәҗәгать итәләр. Манекенга кидерелгәннән соң корочканы киптерәләр һәм түшен тегәләр. Шулай ук кайбер урыннарын энә яки бандажлар белән беркетеп тә куялар. Тулысынча кибеп беткәннән соң хайванның колагы да, койрыгы да, һәр җире үз урынында калырга тиеш. Һәр корочканың үз этикеткасы да була. Анда хайванның кайчан табылуы, кайдан табылуы, шулай ук кем тапканлыгы, аны ясаган таксидермист һәм корочканың кайчан ясалуы турында да мәгълүмат теркәлә. Все, чучело собрано, можно сказать, готово. В таком виде оно отправится высыхать. То есть бандажи останутся, на ней иголочки и бандажи все останутся до тех пор, пока шкурка не высохнет и не приобретет нужную форму. На такого маленького зверька для его высушивания нужен как минимум день, сутки примерно. Таксидермист һөнәренә бәйле стереотиплар да шактый. Кешеләрнең күбесе бу һөнәр турында берни белми диярлек. Осталар белән дә таныш түгел алар. Шуңа төрле имеш-мимешләргә нигезләнгән өслекле фикер йөртү күзәтелә дә инде. Первый и самый, наверное, так скажем, старый стереотип, он уже сейчас, наверное, не очень актуален, это то, что этой профессией занимаются только мужчины. Этот стереотип идет из старых времен, когда таксидермисты были в основном связаны с охотой, с охотниками. Сейчас это как бы уже не так, времена изменились, и в этой профессии уже очень много женщин, девушек. Почему-то многие думают, что таксидермистам нравится ковыряться в трупах, как бы разбирать, расчленять животных. Вот, на самом деле это не так. Почему-то думают, что именно эта часть работы таксидермии нравится, но на самом деле, как лично мне и большинству коллег, я думаю, больше нравится смотреть на готовые экспонаты, на результат своей работы, вот красиво выглядящие чучела, которые похожи на живое существо. Таксидермисты убивают животных для своей работы. Это далеко не так, поверьте, в этом нет никакой нужды. Животных и так погибает очень много по естественным причинам. В городе это, например, на дорогах, то есть раздавленные, сбитые. Птицы и легкокрылые часто бьются о стекла, они их не замечают, влетают в окно и как бы получают травму и дальше погибают. Многие таксидермисты, которых я знаю, вот, например, знакома лично, это люди, чаще всего, которые пришли в эту профессию. То есть и интерес идет из детства, это любовь к животному, любовь к животному миру. Вот, и вряд ли такие люди будут специально наносить увечья какие-то животным. Они очень любят природу все. Это они издеваются над животными, делая из них смешные, вот эти вот упоротые чучела. Вот. Но это тоже в корне неверно. Вряд ли такие работы, да, я знаю, что такие работы существуют, и мы как бы таксидермисты все знаем об их существовании, мы это не поддерживаем. Вряд ли такие работы делали настоящие мастера, именно мастера с большой буквы. Вот, скорее всего, это что-то не имеющее даже отношения к серьезной таксидермии. Вот. И я как бы, когда вот делаю свою работу, я никогда не буду делать чучело, чтобы оно выглядело смешным. То есть как-то издеваться, насмехаться над животным. Мне кажется, что вот, мои коллеги, например, тоже никогда не будут такого делать. Вот, то есть такое отношение резко негативное и у нас к этому. В таксидермисты идут люди замкнутые, вот странные какие-то, вот почему-то так общественность их видит. Это не так, но сами посудите, как смогли бы такие замкнутые, необщительные, какие-то такие вот люди создавать свои школы, как бы звать учеников, обучать специалистов тоже, других, делать себе репутацию, общаться с заказчиками многие годы, то есть на долгие годы заключать контракты с заказчиками, обмениваться опытами, в том числе и с зарубежными коллегами по всему миру.